Najia Kasim kızı Xansivarovanың бәйрәм иртәсен бүген тагын бер котлау хаты белән бизәп китәсебез килә. 70 яшьлек матур юбилее белән аны зур Ширкли авылыннан бер туган энесе Мөнир, килене Тәнзилә, Алсу, оныклары Мәдинә, Усман котлыйлар. Шушы теләкләргә кызлары Мәрьям үзенең гаиләсе белән дә бик теләп кушылалар. Тормыш юлын узу, идел кичү түгел. Тигез генә бер кемнең гомере дә булмыш ул. Сынаусыз узган гомерле кыллар санаулыдыр ул булса да. Ә менә Наҗия апабызныкы адым сайын сынау булды. Аңа бары 18 яшендә мәрхүмә әтиебез үлеп китте. Ул бик иртә, 21 яшендә кияүгә чыкты. Ләкин мәхәббәт исемле әкияте дә аның кыска булды. Тол хатын булып, балаларын бер ялгызы үстерергә мәҗбүр булды ул. Кичкенә улы Раилебызның да гомере кыска булды, кызганыч. Ничек кенә йөрәге түзгәндер апабызның. Уйланабыз да таң калабыз. Аның балалары да бик акыллы һәм үзе сыман бик уңган. Улы Али авылда электрика, сантехника эшләре белән, балалары белән шөгыльләнә. Кызы үзеннән бераз ерактарак. Алисәбез дә апабыз шикелле үк бик тырыш һәм уңган. Уныкларына да апабызның күз тимәсен. Сөеклебез, сине чын күңелдән котлап бәхет телибез һәм Худайдан сиңа, туган кардәшләрең, бала оныкларың янында тыныч картлык сорыйбыз. Апам диеп әйтер кешем барын, шикер кылып, рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниемә олы рәхмәт, жан кардәшем бүләк иткәнгә, бергә аның белән матур гомер, шатлык авырлыклар узганга. Кай чагында шаккатып куябыз. Әллә дибез апам кырыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатларың өчен тырышкан. Котлы булсын матур туган көнең. Менә бергә табын артында. Язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Кадерле Наҗия Касимовна, якын кешеләрегезнең бар изге теләкләре дә чынга ашсын. Алар сайлаган җырны да кабул итегез. Çaklarda küngeleğe şatılık dolsun bəxtlərine yakınlardan çın bıslarını terek olsun sima avır çaklarda Yaktı ayaz bulsun Yaşın orunu sive dik sina büge Sağışlarını unut Yılmayıp yaşa Yıldızlarda gökten Sina endeşe Güneleğe şatılık dolsun Bəxtlərine yakınlardan Cendislarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneleğe şatılık dolsun Bəxtlərine yakınlardan Cendislarını terek olsun Sina avır çaklarda Yollarında bir güç girek Yürekteki cırlı cirge taratıp Cırlıyım senin için
seni yarattı. Günelere şatılık dolsun, bäxtlerle yakınlardan. Can dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günelere şatılık dolsun, bäxtlerle yakınlardan. Can dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Tuğan tenini büyügen, türlü bülekler. Canı köngelinden çıkpan, matur tilekler. Şaklıkı da kaydı da, bulik biz birge. Ayırmasın yazmış, bizine gömerge. Köngeliğe şaklık dolsun, bäxtlerle yakınlardan. Can dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günelere şatılık dolsun, bäxtlerle yakınlardan. Can dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günelere şatılık dolsun, bäxtlerle yakınlardan. Can dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günelere şatılık dolsun, bäxtlerle yakınlardan. Can dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda.